Ак ябалак. Поляр яисә ак ябалак Арктик кышларның иң зурысы һәм моторы. Аның авырлыгы 3 килограмм, гәүдә озынлыгы 70 сантиметр. Ана ябалаклар ата ябалаклардан зуррак. Ата ябалаклар аппак булса, ана ябалакларның тәннәрендә чуар каурыйлар да очрый. Бу кошның томшыгы кап-кара, күзләре сап-сары, ут кебек янып тора. Якут халкы ак ябалакны яратып ак әби дип атый. Каурыйлары һәм җылы мамыгы бу кышка иң котышкыч салкыннарда да туңмаска булыша. Үткен күзләре кырыс табигатьле Арктикада да азык табарга ярдәм итә. Безнең урманнарда яшәүче ябалаклардан аермалы буларак, ак ябалаклар ауга төнлә түгел, ә көндез чыга. Гадәттә лемминг һәм кыртышканы кебек вак кимерүчеләр белән туклана. Шулай ук каз, көртлек, үрдәк аулый, бик яхшы итеп балык тота. Син беләсеңме, ак ябалакның тире астында бик калын май катламы бар. Шуңа күрә бу кыш 40 көн буе ач тора ала. Ябалакның табигатта дошманнары да бар. Алар ак төлке һәм ак бүре. Шулай да бу йырткычлар бары тик авыру ябалакларга гына һөҗүм итә. Ә көчле кышка тими, аның очлы тырнакларыннан курка. Ак ябалак бик тугры кыш. Ул гомерлеккә пар таба. Җәй башында ана ябалак йомырка сала. Йомыркаларның саны аның ашарына булу булмавыннан тора. Азыгы күп булса, ана ябалак хәтта 14 йомырка салырга мөмкин. Ә менә котышкыч салкын һәм ач елларда ябалак бер йомырка да салып тормый. Ябалак балаларының тәннәре йомыркадан чыкканда ук ак мамык белән капланган була. Күзләре күрми. 2 айдан нәни кышларның чын каурыйлары үсеп чыга. Алар әкренләп очарга өйрәнә башлый. Ак ябалак кыргый табигатьтә 10 ел, кешеләр карамагында 30 ел яши. Аны Арктикада очратырга мөмкин.